Әкәмәт Аграр университеті, Казан федераль Аграр университеті. Әкәмәт КВН командасы үз видеоблогын тәкъдим итә. Барыңызга да сәлам, мин Роберт Исламов, һәм инде мин үземнең блогымны тәкъдим итәм. Бир әле монда телефонны. Исәмсез, Әкәмәт КВН командасы общага турында маҗаралар тәкъдим итә. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Эй, киса! American boy, American joy, American boy for always time. American boy, уеду с тобой, Москва, прощай. American boy, ой-ой, уеду с тобой. American boy. Файлга калдыр, файлга. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Мен сені балғынға. Әйттем бит, мен сиңа аның белән картуньяга кирәкми дип. Аның бит әтисе 3 ел буе утырып чыккан. Саф футболкаңны. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. 1 2 3 Тагын мин носки жуам, что ли? Мен икесендә җу поражок белән. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Кая булдың? Менә шәшүдә булган әле. Бәрәңне шәштек. Ә син кайда идең? Мин шәшүдә суган шәштем. Син дә чәчүдән кайтасың монда? Юк, мин 1 ел элек чәчкән идем менә. Уборкадан кайтам. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Бу инде безнең Денис. Ул монтажер. Менә аның төннәрен ничек үтә. Денис, син нишисең? Монтажер. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Уятсыз, менің қырыдан ниетлерін күрсәтіп отырасың. Нәрсә? Күкәйләрне тирергә ярамый, что ли? Ватыла бит ул, ватыла. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Так, хәзер карыйбыз инде. Кемнәр безнең чәчүдә булган? О, Айрат, молодец, biraz сразу күреп тора, азда кайда чәчүдә булган. Молодец. О, Фәридә кызым да кайткан. Кайсы якларда булды? Молодец кызым. Так, Мухтасипов, нишләп чәчүдә булмады? Мин чирләдем. Чирләгән ул. Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне көтә. Әкәмәт КВН командасы иде. Рәхмәт дуслар. Әйдем, Әкәмәт комит, әкәмәт, унитар дәүләт, унитар келәт, безне Bak balın şeşekleri sine böyle giderim Doktorların şaplarında Әкәмәт КВН командасы, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Bak balın şeşekleri sine böyle Яны көтелә бездән, яны туздырабыз. Әтияни, танышыгыз, бу Илдар. Без аның белән өйләнешергә җыенабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Исәнмесіз?